Әллә кайдан күреп алдым сине. Танымадың диме? Таныдым. Сиздермичә, бик ерактан гына. Назлы караш белән кагылдым. Аннары күрми үтеп киттем. Эндәшүдән ни соң үзгәрә? Йозакларыннак ишек күптән ябык, чын хисләргә, ихлас сүзләргә. Ләкин күзләр, күңел көзгеләре. Көзгеләрдә серләр чагыла. Алар сиңа шундук кычкырачак. Бу җүләр бит сине сагына. Алар сиңа шундук кычкырачак. Син бит аңа шундый кадерле. Кадерле дә. Ләкин башканыкка эндәшмичә үтү хәерле. Җиде яттай читкә карабыздым. Күләгәңә чак-чак ырынып. Бер күбәләк кунды күңелемә. Карадыңмы икән? Борылып. Рәмзия Габделхакова.